Сәлем, бүгін олдағы шығарылышта яңғыдан зыян көрген Тишка исемлі мәшіге яңа хужалар табылуы, зоокибеттен попугайлар урлаушы егет һәм қойынға мініп интернет ізлеуші тиктокер турында сөйлешербіз. Хәзер толырақ. Олдағы шығарылышта хәтерләсәгез, яңында зыян көргеннен соң хужалары бош тартқан Тишка исемлі мәші турында сөйлеген идем. Оның хәле ул вакытта нашар иде. Хәзер инде шактый яхшыра башлаганнан, аппетиты ачылган, ул ашый. Әмәле урыннан, әмәле тәпиләренә баса алмый, һәм аңа киләчәктә операция кирәк булырга мөмкин. Әмма операция ясамауны инде аның яңа хуҗалары хәл итәчәкләр. Аңа хуҗа инде табылган, алар Мәскәүдән, һәм синең хәле яхшырганнан соң алар аны үзенә Мәскәүгә кунакка яшәргә алып китәчәкләр. Менә шундый шәп хәбәр. Йорт хайваннары темасын дәвам итеп, Приморск өлкәсендә бер ир-егет зоокибеткә кереп сатучыга пычак белән яный һәм кибеттән берничә әйбер урлап чыга. Ничә уйлыйсыз, нәрсәләр урлый ул аннан? Бәлки аның эт яки мәчесенә ашау алырга акчасы булмагандыр һәм ул ашау урлап чыгадыр. Юк, ул кибеттәге кассадан 700 сум һәм волнистый попугайлар утырган шитлекне алып чыгып китә. Аны бик тиз табалар, ул исерек булып чыга һәм әлеге егеткә хәзер 10 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү яный. Менә нәрсәгә иде сиңа ул попугайлар, мин аңламыйм. Минем башыма бар тик бер генә әйбер килә, ул эчкән, аның дуслары булмаган янында, аңа сөйләшергә кеше булмаган, шуңа күрә бик моңсу булган аңа, һәм аның исенә төшкән, что попугайлар сөйләшә белергә мөмкиннәр, киткән зоокибеткә, шуңа күрә әңгәмәдәш буларак үзенә шул попугайларны урларга булган. Һәм бу версияны уйлаганнан соң миңа бик кызганыч булып китә ул егетне. Менә шул кибеттә килешкенә сөйләшергә иде инде, ул попугайлар балаларны урлап торырга кирәкми иде. Омсктагы бер авылда яшәүче тиктокер егет интернет начар тотканлыктан куянга менәргә мәҗбүр була. Ул инде бу проблема турында берничә тапкыр регион губернаторына хәбәр иткән була. Алар инде берничә тапкыр күрешкән дә булалар. Губернатор 2020 ел азагына бу проблема хәл ителәчәк дип әйтә. Әмма инде менә бер айга якын вакыт узды һәм бернәрсә дә хәл ителмәгән. Һәм егет һаман губернаторга мөрәҗәгать итүен дәвам итә. Бу ситуациядә иң кызыгы беләсезме нәрсә? Губернатор һәм әлеге өлкәнең министр урынбасарлары пресс хезмәтенең бу егеттән ничек качып йөрүләре һәм аңа отговоркалар уйлап табулары. Мисал өчен берсендә замминистр үзе килә әлеге егет янына, егет бу проблема турында сөйли, һәм министр урынбасары әйтә: бар сезнең монда интернет, барысы да бик яхшы, хәзер мин сиңа үзем күрсәтәм ди, планшетын тартып чыгара, үзенең министрлыкта хезмәттәшенә шалтырата. Әмма исәнләшергә дә өлгерми, элемтә начарайып, шалтырату өзелә. Менә монда югалып калыр иде бит инде берәр башка кеше булса име. Безнең министрлыкта анда теләсәң нинди кешеләр утырмый бит инде, алар укыган кешеләр, акыллы, белемле. Ул әйтә: эш вышкада түгел, бернинди вышкада кирәк түгел сезгә. Син просто операторны алыштырып кара, егет, давай. Атанар сөйләшербез ди. Эш операторда булып чыкмый. Икенче килгәнендә инде авылыгызда кеше бик аз яши, шуңа күрә бу аз кешеле авыл өчен 3 миллион тоту вышка төзү өчен үзен акламый дип әйтәләр. Менә шундый хәлләр. Бу Омсктагы губернаторга һәм аның хезмәттәшләренә төмәндә төмән губернаторларын, түрәләрен үрнәк итеп китерәсе килә. Менә алар 3 миллионга тукталыш төзеп куйдылар. 3 миллионга алар ниндидер кичкенә генә тукталыш өчен 3 миллион акчасын жәлләмәделәр. Ә монда зур шундый мөһим вышка өчен 3 миллион жәлләп торалар. Менә үрнәк алыгыз, төмәндәге хезмәттәшләрегездә менә шулай кайгыртырга кирәк үз халкыңны. Читай шәһәрендәге 2нче көнчыгыш хәрби суды солдат-срочник Рамил Шәмсетдинов үзенең хезмәттәшләрен атып үтерүдә гаепле дип тапты һәм аны 24 ел һәм 6 айга каты режимлы колониягә ирегеннән мәхрүм итте. Бу хәл инде бу хәлдән соң инде 1 елдан артык вакыт узды. Ул октябрьдә 2019 елның октябрь аенда була. Рамил Шәмсетдинов үзенең гаебен тулысынча таный һәм суд карарын тыныч кабул итә. Һәм бу ситуациядә нәрсәдер әйтү шактый катлаулы. Ул кеше үтергән, нинди генә шартларда булса да, ул кеше үтерүче һәм ул үзенең җәзасын алырга тиеш, аңа җәза бирелгән. Әлбәттә, кемнәрдер 24 ел ярымны артык зур срок дип әйтергә мөмкиннәр, әмма
Biz аның ол шартларын, үзенчәлекләрен белеп бетермибез, шуңа күрә бу ягын бераз читкә куеп торасы килә. Минең борчыган як аны бу ситуацияга этәргән шортларга күз йомылуы һәм аларның тикшерелмәүе. Әлбәттә, бу хәл булганнан соң ул хезмәт иткән частьнең уставын тикшерү була, Рамилне җәберләгән егеткә җәза карала. Әмма бу бит бер урында гына була торган әйбер түгел. Шундый коточкыч зур җинаять булды. Ничә кеше атып үтерелде һәм берни дә үзгәрмәде. Бу ситуациядан соң гомумән Россиядагы хәрби хезмәткә бәйле, андагы уставка бәйле, солдатларның үзара мөнәсәбәтләренә бәйле, солдатлар һәм бабайларның үзара мөнәсәбәтләренә бәйле ниндидер тикшерүләр, ниндидер зур үзгәрешләр булырга тиеш иде кебек, әмма хәтта мондый зур әйбер дә бер нәрсә үзгәртергә сәләтле түгел икән дигән уйлар барлыкка килә. Һәм иң моңсуы менә шул. Мин саубуллашырга онтканмын. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде, сау булыгыз.